Бүгенге тагын бер әңгәмәдәшебез ул Алмазның әтисе Габдуллаҗан абый. Хөрмәтле Габдуллаҗан абый, бүген менә шушындый чара үткәрү ул сезнең өчен нинди әһәмияткә ия? Шул турыда әйтеп китегез әле. Рәхмәт. Улымны шулай зурлаган өчен, онытмаган өчен шушы мероприятиене Рус реестрының хуҗасына Азат Гөлҗанович Җәббаровка рәхмәт. Бергә эшләгән коллектив кешеләре белән менә айтканнар, мин рәхмәт белдерәм. Бик зур рәхмәтне белдерәм. Алмаз аны сөйләп бетереп булмый инде аның сыйфатларын. Алмаз белән уянам, Алмаз белән чукка китәм. Габдуллаҗан абый, без сезнең хәлегезне бик яхшы аңлыйбыз. Бала хәсрәте иң зур хәсрәт, аны берәүгә дә күрергә язмасын, әлбәттә. Безнең күңелләрдә, хәтерләрдә Алмаз Габдуллаҗанович ул шундый якты, мөлаем кеше булып сакланып калды. Инде киләчәктә дә аның рухы шат булып, әйбәт, урыны җәннәттә булсын дип телик. Һәм сезгә, гаиләгезгә, аның гаиләсенә әлбәттә сабырлык телим. Рәхмәт бик зур.